Әссәламәгаләйкүм, хөрмәтле тамашачылар! Бүген сезнең белән Хозур ТВ каналында Резидә Хөсәенова Тәмле булсын тапшыруында. Сезнең белән бүген тагын бер үзенчәлекле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә скумбрия кирәк булачак, сыр, яшел борчак, кукуруза, Маринадланган, әлбәттә, кишер, пешкән дыгы һәм инде тәм өчен әзрәк имбир да салып җибәребез. Бисмилла рахман рахим. Эшебезне иң беренче иттереп скумбриядән башлыйк әле. Скумбрияның мин сезгә ничек иттереп, э, безгә без бүген скумбрияны фаршировать итәрбез. Аның өчен безгә шулай канатларын кисеп алабыз. Эчен безгә кисәргә кирәкми. Һәм менә шулай кисеп, сияген алабыз. Менә мин инде аны алдан да әзерләп куя ала идем. Менә шуңа күрә сезгә аны күрсәтәсем килә. Менә шулай безгә сияген алырга кирәк. Әлбәттә инде, койрыгын калдырабыз. Менә шулай бик ансат кына, бик җиңел генә. Менә сияге аның алынды. Һәм инде әйбәтләп без аны юабыз. Эчәкләрен бөтенесен алабыз. Һәм кәгазь салфетка белән бик әйбәтләп кенә корытабыз. Менә безнең инде балыгыбыз әзер булды. Бүген инде безнең бит фаршированный балык була. Шуңа күрә без аның эске ягын алдык. Безгә шундый э, русча әйтсәк, лодочка кирәк була инде, кимә фасонында кирәк. Менә шундый кимә фасонын без инде балыкны ясап, әзерләп куйдык. Менә шулай кәгазьне әзрәк куеп торыйк әле, ул андагы эчендәге э, каннарын үзенә йотып тора. Кишерне шулай вак кына э, вак угычтан усагыз да ярый. Мин инде шулай шакмаклап турыйм. Э, бу ризык инде шундый һәр көн әзерләнә торган ризык түгел, шулай кунаклар килгәндә һәм инде бәйрәм табыннарына әзерләнә торган ризык. Менә шулай без кишеребезне вакладык. Һәм инде табада шулай кыздырып алабыз. Менә шулай безнең хәзер кишеребез пешә тора. Бүген инде без бүретелгән дөге алдык. Аны тозлы суда бер 15 минут пешерергә кирәк. Һәм инде дуршлаг аша сөзеп, шулай коры кие генә алырга кирәк. Ул инде теге ботка кебек булмасын, шулай бер-берсеннән аерылып торсын. Яшел борчак алдым. Ул шундый бик матур күренә. Ул инде безнең хәзер Аллага шөкер, кибетләребездә сатыла. Күңелең ни тели, шул ризык бар, Аллага шөкер. Аллага шөкер, Ходай исәнлекләрне биреп, шулай эшләп, матур иттереп яшәргә генә язсын Ходаем. Кишер инде бераз озаграк кыза ул. Пешкән кишер салсаң да ярый. Ул вакытта инде ул менә шундый шакмаклы, матур булып, анарысын кыздырган вакытта аның бит әле маена да менә шундый сары кишер э, төсләре чыга. Шуңа күрә мин инде шулай кыздырыгыз дип әйтәсем килә сезгә. Мин монда имбир да әзерләп куйган идем. Әзрәк кенә имбирны да угычтан уып, без әле аны салып җибәрербез. Э, мин аны әзерли торыйм әле. Имбир бик файдалы. Имбирны кулланырга кирәк. Э, Чәй эчәргә кирәк. Менә хәзер инде авырту вакытларында, грипп вакытларында имбирлы чәй эчсәгез, лимон салып, менә сезгә инде аспирин. Шуңа күрә имбирне күбрәк кулланырга кирәк. Һәрбер нәрсәнең чамасын белеп кулланырга кирәк, шул вакытта гына аның файдасы була. Менә шулай безнең кишеребез инде пеште. Мин анарга әзер дегемне салып җибәрәм. Менә шундый безнең. Менә күрәсезме, хөрмәтле тамашачыларым, мин сезгә әйтеп үткән идем. Э, кишерне шулай кыздырып салсаң, менә дегегә ничек иттереп матур төс бирде. Шулай ук мин анарга яшел борчакны да салып җибәрәм. Бер-ике аш кашыгы шулай кукуруза да өстәп җибәрәбез. Һәм инде плитәне сүндерәбез. Менә безнең балык эченә салырга ничек матур бу төрле төсләрдә булды шундый. Менә салават күпере кебек шундый матур төсләр булды күңелне күзгә матурлык өсти торган. Һәм имбир, имбирне инде мин шулай угычтан уам. Имбирны итләрне кыздырган вакытта да куллансагыз бик әйбәт. Шундый тәмле э, тәм бирә ул имбир. Эченә, эчлеккә без инде уылган сыр да салып җибәрәбез. Менә инде безнең хәзер эчлегебез әзер булды. Әзрәк тоз һәм борыч салабыз. Тәменчә инде, әлбәттә. Мин шулай гел чамалап салам, Ходайның рәхмәте. Шулай күз үзенекен ала, кул үзенекен ала. Һәм инде борыч. Менә шулай. Менә эшлегебез әзер булды. Хәзер инде иң эшкә тотынабыз. Менә салфетка белән шулай, кәгазь салфетка белән мин аны чистарттым. Теге әзрәк күренеп торган кылчыкларын алабыз. Менә күзгә күренеп торган скумбрия ул кылчыксыз балык. Менә әзрәк алдык без аны. Э, балыкка әзрәк тоз сибеп җибәрәбез. Борыч та сибеп җибәрик әле. Һәм сөтне тутырабыз. Менә безнең сыры эреп китте шундый. Менә. Менә шулай әле сезнең Шулай әле менә сезнең скумбрияне тутырганыгыз булмагандыр. Табага әз генә су салып җибәрәбез. Һәм инде Аллага тапшырып, мичкә озатабыз. Субханалла, субханалла. Менә ничек иттереп Өстенә сырны сибеп җибәрәбез. Шундый, шундый, шундый тәмле. Алла бирсә, Алла бирсә, матур булып балыгыбыз пешәр. Хәзер тагын бер 10 минутка гына мичкә куеп алабыз. Менә инде безнең ризыгыбыз әзер булды, Аллага шөкер. Менә сыр эреп бетте. Тәмле балык исләре чыкты, сез аны белсәгез. Менә телевидение шундый әйбер инде ул. Аны уйлап чыгарырлар әле, Алла бирсә. Аның исе чыга торганда ясарлар, дыр дип уйлыйм. Менә без аны хәзер шулай балыкны хәзер лимон кисәкләре белән мин аны әзерләп куйдым инде. Шулай короналар киертеп куйыйк әле балыгыбызга. Матур булсын шундый. Менә шулай. Һәм инде балыкка лимон суын да сыгып җибәрәбез шулай иттереп. Менә. Хөрмәтле тамашачыларым, бик затлы ризык булды инде бу. Әзрәк кенә яшел тәмләткечләр белән дә бизәп җибәрик әле. Шулай. Укроп та сибеп җибәрик әле. Менә бит. Менә бит ничек иттереп матур. Гарнирлы скумбрия әзерләү өчен бер скумбрия балыгы, 200 грамм пешкән дөге, берешәр стакан маринадланган кукуруз һәм борчак, бер кишер, бер суган, сыр, имбирь һәм үсемлек мае кирәк. Менә инде, хөрмәтле тамашачыларым, нинди тәмле ризык әзерләдек. Аллаһ биргән һәрбер көннең кадерен белик, шөкер итик биргәненә, рәхмәтле булыйк. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-сау яшик.